Сәлем, дуслар. Сәлем. Кемдер ижадка гашык, ә кемдер үз тормышын спортсыз күз алдына китерә алмый. Бүген бездә кунакта фитбокс буенча тренер Руслан Галәүддинов һәм аның укучысы Булат Әфхадиев. Исәнмесез? Исәнмесез. Руслан абый, фитбокс ул нинди спорт төре һәм аның кагыйдәләре нинди? Фитбокс ул яңа төр, ул әле күптән түгел генә бу гасырда, ләкин әле бер 5-6 ел гына безнең Россия Федерациясында барлыкка килде. Ул безнең фитнес белән боксның бер кушымтасы. Аның инде фитнесын инде без физик күнегүләр, ул мәктәптә булган ГТО упражнениялар, анда отжимание, подтягивание, йөгерү керә инде һәм үзенең сәламәтлегенә ныграк ясау. Бокс төрләре инде анда күнегүләр аерымча үзгәрешле, анда үзеңне ничек сакларга, нинди тиешле ударлар ясарга һәм тиешенчә защита күрсәтергә дип билгеләнгән шундый бер спорт төре. Әлеге секциядә балалар ничә яшьтән шөгыльләнә башлый? Беренчедә мин башлап кына җибәргәндә бу үземнең секцияны балаларны ылырак алырга теләк иткән идем һәм алар 16 яшьтән башлады. Минем 17 яшьтән укучым Булат Әфхадиев, минем иң беренче укучым, минем хәзерге вакытта ярдәмче. Инде эшкә кереп киткәч, бер туры юлдан бара башлагач һәм күнегүләрне ныгыткач, үземнең эшемне яңадан карап, мин балаларны инде иң кичкенә вакыттан, менә мондый нәни генә 4 яшьтән алып бара башладым. Сез хәзерге көндә үзегез рингка чыгасызмы соң? Хәзерге вакытта рингка чыгу бик авыр, чөнки яшь тә бара, балалар да үсеп бара, конкуренция бик зур һәм мин үз көчемне, үз бөтен тулысынча белемемне балаларга бирергә теләк итәм. Булат абый, сез фитбокс белән күптән шөгыльләнәсезме һәм ни өчен менә боксны сайладыгыз? Минемчә, мин бокс белән шөгыльләнәм инде 17 яшьтән. Минем бер елга гына перерыв булды, ул армияга барып кайттым. Минемчә, һәрбер ират кеше үзен һәм үз семьясын якларга һәм сакларга белергә тиеш. 17 яшькә кадәр сез спорт белән шөгыльләнгән идегезме, яисә инде нөлдән башларга туры килдеме? Юк, мин 17 яшькә хәтле шулай ук спорт белән шөгыльләнгән идем. Мин шулай ук параллельно спорт белән шөгыльләндем. Призлы урыннар Арчада һәм республика буенча призлы урыннар алганым бар. Руслан абый, менә сезнең фитбокстан башка берәр хоббигыз бармы? Әлбәттә бар. Минем әтием гомер буе волейбол белән шөгыльләнде һәм минем инде кан тартып тор дип уйлавымча волейболга да күнектем һәм 18 яшьтән институтта укый башлаганда мин социаль академиясендә укыган идем. Укыган арада безнең физкультура дәресләрендә бик кызык кына волейбол уеннары үтәдер һәм мин Арча районыма кайтышка шул тиргә кереп киттем дә хәзер алдамыйча гына да ярышларны оештырабыз да һәм үзебез катнашабыз. Ыллар арасында бу любительский лига дип атала безнең Арчада волейбол буенча һәм шунда инде без призлы урыннарны та шулай алып, тагы да мәчетләр эшендә катнашабыз. Менә бу мусульман ярышлары дип атала. Бигрәк кызык икән. Волейбол тренеры буласыгыз килмәдеме? 2013-14 елда мин Арчаның балалар уку сараенда методист булып эшләгәндә балалар тренеры булып та эшләдем волейбол буенча да. Менә 2014 елда сезгә Владимир Путин нәкъ үзе медаль белән грамота бүләк итте. Бу бүләкләр сезгә нинди хезмәтләрегез өчен бирелде? 2014 елда Россия Федерациясында Сочи шәһәрендә бөтен дөнья күләм олимпик уеннары үтте. Татарстаннан аерым бер делегация барды культур программасы белән һәм ул делегациядә мин дә катнаштым. Батыр булып бардым без культур программада Сочи шәһәрендә үз көчебезне түгеп, матур представлениелар күрсәтеп, шундый зур эш башкарып кайттык һәм 2016 елда 2 ел үткәч безгә Путинның, безнең президентыбызның мактау хаты һәм памятлы медаль бүләк иттеләр. Бәлки сез безгә дә берәр нинди бокс күнегүләрен күрсәтерсез? Әлбәттә күрсәтәбез. Хәзер сезгә мин бокс төренең иң гади күнегүләрен күрсәтеп китәм. Алдынгы аяк ул безнең сул аяк, түзләр безнең әзрәк бөгелгән булырга тиеш һәм арткы аяк әзрәк күтәрелеп тора. Бокс белән шөгыльләнгән кеше куллары булырга тиеш өстәрәк һәм башы капланган булырга тиеш. Иң беренче безнең тулысынча удар сул кул белән булырга тиеш. Җилкәләр безнең алга юнәлә. Без ике ударны сул кул белән ясыйбыз. Аннары өченче удар безнең уң кул белән. Кушып карыйк.
Хәзер инде защита турында да онытмыйбыз. Баштан ук башлыйбыз. Бер удардан качабыз һәм яңадан уң кул белән сугабыз. Кушып карыйк. Икенче күнегү. Бу инде безнең астан суга торган ударлар. Һәм кыек суккан удардан безнең защита. Һәм өченче күнегү. Без защита ясыйбыз һәм уң кул белән алга бер адым ясап сугабыз. Бу безнең иң гади күнегүләр иде. Чулпан, күрдең ничек эшләделәр? Күрдем инде, күрдем. Руслан абый, Булат абый, әлеге спорт теле белән таныштыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сезгә килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Хәзер инде безнең дә сезнең дәресләрдә буласы килеп китте. Рәхим итегез Арча районына, безнең тренировкаларга, безнең үзәгебезгә. Һичшиксез. Шаян ТВ эшен дәвам итә. Безнең белән калыгыз.